Актаныш районының Пушы авылы зираты. Өмәдән соң монда кытышкыч янгын чыга. Шүп-чарны сүндерергә өлгермиләр, ул кырга каба, аннары йортка күчә. Онда кеше яшәмәгән була. Аны бөтен авыл белән диярлек сүндерәләр. Мондый җилле көнне зурга җибәрмәүләре бәхетле очрак. Бесхозный хуҗалыклар булар. Шуның өчен анда ши тартылмаган, шуңа мине дә китте инде. Жөреп килеп әдрәк. Монда тырма белән үләннәрне тырмап барады, но вҗисе булмады. Көчле җил Мамадыш районындагы янгынны да сүндерергә комачаулый. Монда бүген иске һәм яңа Кама Оръягы бистәләрендә камыш һәм кыры үлән яна башлый. Оннан кырылмаларга күчә йорт, сарай, ике мунча, АК машинасы да янып бетә. Только отошла буквально на 2 минуты и хрустнуло дерево. Казаннан Анастасия Матвеева да көчле җилдән зыян күргән. Эштән кайткач машинасы өстенә агач ява. Кичтән синоптикларның кисәтүен күргән, әмма моның кадәр көчле булыр дип уйламаган. Такого не происходило. Минем белән шундый хәл килеп чыгар дип уйлаганым да юк иде. Агачның ширегән булуы ерактан күренеп тора. Нишләп аны вакытында кисеп атмаганнардыр инде. Бүген Тубан Камада да бер машинаның өстенә агач төшкән, капоты һәм алдагы тәрәзәләре сыдырыла. Казанның Академик Парин һәм Мәүлетов урамнары чатында 76 яшьлек ир-ат өстенә светофор төшә. Бабайны хастаханәгә алып китәләр. Балтыр сөяге сынган булып чыга. Хәзер тикшерүчеләр әлеге очрак буенча җинаять эше ачкан. Светофорны дөрес куймаган өчен кем җаваплылыкка тартылачагы билгеләнә. Көчле җил республикада кичә чыкты. Аның тизлеге секундына 25 метрга кадәр җитә. Шамил Усманов урамындагы Калай койманы аудара, Сиров урамындагы Чыршыны тамыры белән йолкып чыгара. Зур Кабан бистәсендә теплицаларны урыныннан күчерә. Ут сүнеп ала. Җил бик каты, идә булганда да җил ишетелә. Авыр машиналар белән салкын ич белән көтеп торам, катып тыңлап. Китмәдек. Но погода непредсказуема. Көчлесең син бик батырсың, ачулансаң җиһанны кузгатырсың. Бүген шәһәр урамнары буйлап үткәндә нәкъ менә шушы шигъри юллар искә төшә. Белгечләр моны республикага ультраполяр циклон килүе белән аңлата. Һәм мондый күренешнең Татарстанда инде соңгы 3 елда кабатланганы булмаган. Погодные условия в Республике Татарстан в настоящее время формируются под влиянием. Татарстандагы көчле җил, циклон һәм антициклон очрашу нәтиҗәсендә барлыкка килде. Шуңа урыны белән аның тизлеге секундына 26 метрга җитте. Кискен салкынытып җибәрү безгә һаваның Арктика якларыннан килүе белән бәйле. Җил бүген төнлә дә тынмаячак ди синоптиклар. Иртәгә тизлеге кимиячәк. Көн салкынча булачак. Шимбә 9 градус тирәсе булса, якшәмбе +13. Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.